Галия апаның өйендә аның кулы тимәгән, йөрәк җылысы салынмаган бер генә әйбер дә юктыр. Пар күгәрченнәр нәфис чәчәкләр белән чигелгән мендәрләрне Галия апа Питрәч районының Татар казысы авылыннан келен булып төшкәндә алып килгән булган. Аларның бизәкләре бүген дә төсен җуймаган, күз ягын алырлык булып әллә каян балкып утыра. Мин үзем кул эшләргә бик нык яратам. Яшьтән үк кияүгә чыккан чакта эшләдем. Кияүгә чыккач та, менә хәзер лаеклы ялга чыккач та гел шулар белән утырам инде, гел шулар чигәм, бәйлим. Галия апаның авылдашлары үзебезнең Галиябез дип йөртә. Кул эшләренә өйрәтүләрен сорап килгән яшь кызлар да бүген яратып бәйләм белән утыра, тегә башмаклар бәйли, картиналар чигә. Башкаланың җәмәгать туклануы предприятиесында 10 ел бухгалтер булып эшләгән кыз кияүгә чыккач та сайлаган һөнәренә тугры кала. Галия кул эшләренә бик оста, яшьтән үк бәйләү эшләре белән шөгыльләнә, чигә, тегә, җирлектән инде генә кирәк әйберләр булган вакытта да без Галиягә җигреп мөрәҗәгать итәбез. Ул тиз арада бәйләп тә тегеп тә бирә ала, бик оста. Башмак, мунчалар, шәлләр, бәйләм гамәлләрен төрле чәчәкләр ясап, алардан матур экспозициялар эшләп, һәр көнне әвәрә килә райондашыбыз. Сабан туена тостымалларны да беренчеләрдән булып чигеп тапшырган Галия апа. Бәләкәй вакытта ук әни өйрәтте, бәйләргә, тегәргә, пешерергә дә бик яратам. Телевизор карыйм, телевизорны кулымда нәрсәдер булмаса, мин телевизор карамыйм. Үз әнисе үлгәндә Галия апага ни бары 5 яшь, ә иң кечкенәләренә 11 ай гына була. Кечкенәдән кул эшләренә өйрәнгән җитез бармаклары бүген дә белгәннәрен онытмый. Аның янына халкыбызның күңел җәүһәрләрен, милли бизәкле чигүләрне өйрәнергә дип яшь кызлар бик еш керә. Үзе белгәннәрне иренмичә, түкмичә эчми өйрәтә, буыннан буынга тапшыра Галия апа. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.